Яңасы каналында халқыбызның яратқан тапшыруы Жырлыйық әлі. Әйдәгіз дуслар бергәле. Жырлыйық әлі. Millətdaşlar, həmmənizə də şifalı və davalı, mümkün qədərlik, sihətli yollar dilab biz başlayırıq. Əlbəttə indi biz bugün jırlıyız, onlarla da tügül rəxətlənib, köngül açabız, yol itəbiz. Bugün bizdə bəyram, bugün bizdə jırlıyıq əli. Assalamu aleykum, hürmetli jırmın seyirci, qadirli, yaratqan tamaşaçılarımız. Bizdən sizə yolqınlıq oynarsalar. Hürmetli dostlar, соңгы елларда октябрь айы башында өлкәннәребезне зурлап бик матур чаралар үткәрелә. Һәм инде әлбәттә җырлыйк әле тапшыруы да моннан читтә кала алмый. Шул уңайдан бүген бездә кунакта җыр-моңсыз яши алмаучы хөрмәтле ветераннарыбыз. 20-нче гасырның егетләре һәм кызлары, менә алар мөхтәрәм тамашачылар, әйдәгез әле көчле алкышлар белән сәламлик үзләрен безнең төп уенчылар. Беренче уенчыбыз Габдуллаха Шарипов. Алкышлар сезгә Габдуллаха. İkinci oyunçumuz Gülfiye Hayreddinova. Gülfiye Hayreddinova. Üçüncü oyunçumuz Məndən Qaysin. Muhterem dostlar, güçlü alkışlar. Tübəteylərdən, milli kiyimlərdən yaltır kilib tıralar. İndi həlləriniz, keyifləriniz nişek, sizdə kuru bizə şiksiz şadmız. Benim bir de sizinle veteranlar diyesi kilmeyi. Yigitler hem kızlar bugün bizde konakta canaat. Әлеге егетләргә, кызларга, җан атырга килгән тамашачыларны сәламлегәл. Үзегезне күрсәтеп бер алкышлап алыгыз әле. Менә бит инде матурлар үзләре. Ялтырап торалар, балкып торалар. Жырлыйк әлнең дуслары, тугры тамашачысы Юнус мәдәният йорты каршында эшләп килүче кичке утлар халык хоры җитәкчесе Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Мулла Нур Габитов. Зур рәхмәт үзенә. Татар халкы күчтәнәшсез 20 ел бит хөрмәтле тамашачылар, менә безнең кунакларыбыз да инде күчтәнәшләр белән килгәннәр, гүбәдияләр, тәмне тортлар алып килгәннәр. Алланың рәхмәтләре яусын үзегезгә. Безне шулай зурлаган өчен Аллаһ Тәгалә үзе сезне зурласын, рәхмәт яусын. Инде җәмәгать күреп торасыз, уенчыларыбыз уйнарга ашкынып тора, җан атарлар, инде җан атып, алкышлап утыралар. Музыкантларыбыз урынында. Әйдәгез алайса, үзебезчә матур итеп, рәхәтләнеп, Җырлыйк әле. Җырлыйбыз әлбәттә, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл ала. Димәк, уенның һәр өлешендә 30 балл алып була. Беренче өлешне тыңла әле дип атарга мөмкин. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый Бәдретдинов сезгә халык көйләрен уйнаячак. Ә сез аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Уен кагыйдәсе аңлашылса, мөхтәрәм уенчылар, әйдәгез әле җавапның әзерлеген тикшереп, кыскача гына репетиция ясап, уйнап алыйк. Әйдәгез әле уен коралларын кулга алып, кыюрак. Гөлфия ханым, әйдәгез уйнап карыйк. Менә шулай итеп җавапның әзерлеген белдерәбез дә. Габдуллаха табиди уйнарга сусагып килгән. Туктай алмый хәтта. Шулай итеп әйбәтләп кенә эштән уйлап кына, тыштан сиздермичә инде җыр икәнен, эштән генә җырлап карап сүзләрен һәм төгәл исемен искә төшерәбез дә, безгә яңгыратабыз да, лаеклы 10 баллны алабыз. Бүген сез көндәшләр, ярыймы, тормышта дуслар булсагыз да, шуңа күрә уеннардан югалтмыйча, шулай кызык итеп, матур итеп уйныйк әле, ярыймы? Уеныбызның беренче өлешен башлыйбыз. Тыңла әле, бу киң инде җыр була. Игътибар белән тыңлыйбыз. Музыкантлар, сүз сезгә. Һәм төгәл җавап. Рамай. Рамай, Татар ханым җыры Рамай. Афәрин. 10
Ал, мәннән абыйға. Тәбриклейбез. Менен абый йылмайып кына тора ул һәм Менә бит. Субханалла. Димәк инде уйныбыз башланып китте. Алланың рәхмәте. уйныбызның тәртибе буенча әлеге җырны бергәләп җырлыйбыз. Ой, булдыралар безнең уенчыларыбыз. Искиткеч. Bütün Авылча әйтсәң, bütün тықырыкларына кіріп, барлық бұрмаларын жеріне жеткіріп, матур итеп шулхадық башқаралар, сусағаннар. Әлбәттә. Бу җырларны алар беләләр инде. Әлеге жыр, әлеге мәгънә бүген көндә актуаль бит, мөхтәрәм җәмәгать. Үз балаларын көткән аналар, үз ирләрен көткән хатыннар, үз якыннарын кочакларына алып, каршы алып, бәхетле тормышта киләчәктә яшәргә насыйп булсын, сабырлык һәммәсенә дә, һәммә безгә дә сабырлык. Рәхмәт, алга таба барабыз, җәмәгать. Беренче өлешнең икенче соравы. Менә Гөлфия ханым беренчерәк булды шул, төгәл җавап бирер өчен уен коралы белән белдергә кирәк бит, Габдулла абый. Бу яшьлек җыры. Яшьлек җыры. Төгәл җавап өчен Гөлфия ханыма 10 балл бирәбез. Шулай уен коралы белән ярыймы? Уен коралы белән. Урыннан гына кычкыру кабул ителми, шуңа күрә. Кулда тотыгыз уен коралларын, яме? Җегетләр, кызлар дим әле. Ай рәхмәт. Ай рәхмәт. Бер нинди җыерчыкларга игътибар итмичә, иң мөһиме күңел 17дә, 18дә булсын, хөрмәтле тамашачылар.
Хишшиксіз жырлы ғалыны қараушы тамашашыларының да бүгінгі тапшыру қонақларындықы да шулай. Дұрыс. Бұ тұйыла, бұ сізілі жырларын жилкіне рахаттанып, елмайып башқаралар. Инді біріншілішінің соңғы сұрауы да келіп жетті. Әйе, тыңлайық әлі. Өйдәксіз. Ойын құралы білән. Мамық шәліңні ұраншыл, мамық шәліңні Эй, мәннен абайдың матыр елмайылары, жырлаулары, инді мінәгіл. Мәннен абы инструментін осытан бұлайтып көтері башады, әкіріңіне, шалтырата. Дұрыс жырлайсыз жауабы? Мәннен абы үлгерірек болды деп білем. Исімі? Иртә буран, кичтә буран. Иртә буран, кичтә буран. Иртә буран, кичтә буран деп халық тілінде ертілі. Шын түгел исімі аның. Жаныйым, бәғірім деп атала. Жаныйым, бәғірім. Бұл түгел жауап қабыл етеміз. Қабыл етеміз, әлбәтте. Қошылмағыз мәннен абы, күшті алқышлар білет. 20 бал. Көңіл қабыл етерге құша. 20 бал нәтижеде. Во. Әйе. Міне, сіздің елмайуыңыз үшін гіне де 10 бал берірім мен сізге, енелі. Менә шундай күтәренке мизгелдә инде беренче өлешебез азагына да якынлашты. Парлак мизгел. Көтүп алынган парлак мизгел вакыты беренче уенчыбызга Габдулахат Шариповка килеп җитте. Яңа гасыр каналы һәр уенчыга үзенең таланты аша бөтен дөньяга күренү мөмкинлеге бирә. Без аны парлак, ягъни тәрҗемә итсәң инде, безнең татар сүзе яктырту, яктылык, өләшү мизгелен дип атыйбыз. Һәм әлбәттә Габдулахат әфәнденең парлак мизгеленә күчкәнче без аның белән якынрак танышып китәрбез. Һәм инде танышып китер өчен сүзне без сәхнә ветераны Фәрит ага Әхмәтгалиевка бирәбез. Көчле алкышлар белән. Янәшә безгә дә шигәл үзе Фәрит абый, рәхим итегез. Бу өлкәннәр көненә багышланган тапшыру булганга күрә, мин әлбәттә беренче сүзләрем итеп безнең Татарстан хөкүмәтенә зур рәхмәтләрне әйтәсем килә. Тапшыруга чакырылган өчен Татарстан телевидениесына, бигрәк тә ТНВ каналына барыбыз исеменнән дә зур рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Ай, рәхмәт. Алар да шулай бәхетле булып, исән-сау яшәсеннәр, тормышларында уңышлар насыйп булсын. Инде бүген бу тапшыруга килгән иптәшләрнең барысы да диярлек Юнус мәдәният сараенда урнашкан кичке утлар хорына йөриләр. Кичке утлар хорының җитәкчесе Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе доцент Мулланур Аянович Габитов. Ул безне бик матур итеп, бик дөрес итеп хорда җырларга өйрәтә. Шуңадыр бәлки безнең хорыбыз төрле югары конкурсларда иң беренче урыннар алуга лаек була. Инде Габдулахатка килгәндә бик шибәр, бик достойный, хатын-кызлар кызыгыр ди шундай шибәр ир кеше. Әйбәт җырлый, аның бик күп дипломнары бар, бик күп грамоталары бар. Үзен-үзе тота белә тиешле җирдә. Менә шул яхшы гадәтләре бик күптер бәлкем, димим, шул белгәнен генә әйттем. Эй, рәхмәт. Шулай беләш алдагы көннәрдә Габдулахат Мисән чын күңеленнән зур уңышлар телим.
Бәхетле бул, сәламәт бул, авырый күрмә. Безнең бундагы халык өчен әлбәттә иң мөһиме сәламәтлек. Сәламәт булсак, бар да булыр. Рәхмәт. Рәхмәт. Хәзер Габделәхәт әфәнде сезнең бәхетегезне сынап карыйк әле. Игътибарыгызны экранга юнәлтегез. Безнең анда төрле музыка уен кораллары сурәтләнгән. Шуның берсен сайлап алып әйтегез әле безгә. Үзем гармонда уйный белмәсәм дә гармонны сайлыйм. Шулай. Әлбәттә, татар күңелендә гармон, Көчле алкышларыгыз. 20 бал мөхтәрәм җәмәгать, бик яхшы бал бу һәм Беләсеңме нигә? Чөнки мыеклы кеше, акыллы кеше дим мин Азат. Бәхетле кеше. Котлыйбыз сезне Габделәхәт әфәнде. Афарин, котлыйбыз. Инде сез тигезләштегез әлегә җиңүче. Хәзергә әлбәттә музыкаль күчтәнәчегез белән җырлыйк әле сәхнәсе үзегезне көтә. Бу алкышлар сезгә. Рәхмәт сезгә. Kızlar jite, müne doğan yaprak yığılar. Saltın gözünün sarı tesi, sağış sala kungre yığar. Kayasine ezelim iken, kışlar bilen kitim iken. Yinlerimde dolma jirken, yollarımda sarı şiren. Kilsin uzakil yaratam şunu bil. Kilsin uzankil, ellidesin tüger. Kilsin uzakil yaratam şunu bil. Kilsin uzankil, ellidesin tüger. Zilde eşeğime elle bıyığa Sin yaşayaş yaşimini de Gönül billasin asiyat Kilsin uzakil yaratam şunu bil Kilsin uzankil, ellidesin tüger. Gezeden qarim tışıqa, küzeyine dağın taşıqa. Ümmetimni yuqa bağlıyım, bu yılgı küzükler boşqa. Kilsin uzakil yaratam şunu bil. Kilsin uzankil, ellidesin tüger. Kilsin uzakil yaratam şunu bil. Kilsin uzankil, ellidesin tüger. Kilsin uzankil, ellidesin tüger.
Subhanallah, шулай бит хөрмәтле тамашачылар. Абдулахат абый өлкәнәябез дигән була. Тавышы 20 яшьлек егетләрнеке сыман янып тора бит, искиткеч. Шулаймы? Мыйгасыннан гына сыздыра ибит. Искиткеч. Инде тормыш чәчәге Тәнзилә ханымга да көчле алкышлар җиткерәсе килә. Әле соң түгел, әле бар да алда. Алла. Әлегә соң түгел, дөрес әйтәсең Азат. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт Габдулахат әфәнде. Без инде җәмәгать шушы алкышлар белән уйныбызның икенче өлешенә күчәбез һәм бу өлештә безнең төп уенчылар уйларга тиеш булалар. Уйларга. Экранга аерым бер җырдан сүз тизмә чыгачак. Сез әлеге сүз тизмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Икенче өлешебезне башлыйбыз. Игътибар белән уйлыйбыз, карыйбыз һәм тиз арада җавап бирәбез. Икенче өлешнең беренче сорауы. Тик нигәдер дигән сүз тизмә? Уенчылар уен коралларын кулларына алдылар, бик игътибар белән, диккать белән укыйлар. Ара ераклаша, тик нигәдер. Зинһар өчен әйтмибез, җанатарлар ярыймы? Үзебез үзара гына кавышырбыз кебек күңелгә. Аның йөрәге дә юксынудан сызланадыр кебек гомергә дигән сүзләр чыккачтын. Аның йөрәге дә юксынудан сызланадыр кебек гомергә. Егетләр, кызлар, дөресен әйткәндә, рөхсәт булса, егетләр бер янәшәгездә бер гүзәл зат басып тора. Шуңа күрә кабул итегән Гөлфия апаның җавабын, төгәл исеме йөрәк сире һәм төгәл җавабы өчен 20 балл. Барлык уенчыларыбыз да тигезләште. Менә бу бәйрәм ичмасам. Тырышты. Келешим даңа. Беләмин аны шуның кадәр. Менә шулай була шул ул. Тырышында гына тора, әйтеп булмай. Матур моңлы җырларыбыз белән икенче өлешебезне башлап җибәрдек. Алда нинди җырлар көтә икән безне? Игътибар экранга, икенче өлешнең икенче соравы. Аерыла алмыйм сездән дигән сүз тизмә чыкты һәм Бу җыр юллар. Юллар Гөлфия җыры. ханым, афәрин. Шушы 3 сүздән үк төгәл җавапны биргәне өчен аңа 10 балл, нәтиҗәдә 30 балл. Җанатарлар каясыз? Менә шулай, сүзләр ягыннан безнең Гөлфия ханым өстенрәк икән, гыйлемлерәк икән, 30 балл нәтиҗәдә.
etmişsin tanılı sızlı derdi. Bağım yakır varı yumasın. Yollar ağır bulsa bulsun, tik soңғысы ғына bulmasın. Нәрсе айтасы келе, шыннан да, инде Алина сен күзетесің деген Гүлфия ханым әлі жауап бергенде, ай, тағында илхамланып жырлы, инде мен сізге айтайым. Әлбәттә. Бүтін көңілім беріп, рәхәтме бізде деп сұрайым әлі. Жырлы қалыда, рәхәтме? Әбілесімі не үшін рәхәт? Чөнки барысы да тірі тауышқа, инде әлбәтте алыштырғышсыз, музыкаль инструменталь ансамблі біздің солистлары деп айтайық әлі. Кириллов Николай, Марсель Шамсуддинов, Дина Закирова, тапшырыбызның баш мөхәррире Нәҗип Абый Бәдретдинов. Рәхмәт үзләренә. Һәм инде шушы мизгелдә уеныбызның 3нче соравына күчәбез. Карыйбыз, гомерең үтә дигән сүзсезме чыккан? Бүтінімізді білген жыр, ис китмәлі. Легендар жырчыларыбыз башкарган жыр. Сиздермичә, уенчыларыбыз инде уйлый, жанатарлар белә. Вальс тымтында тибрәнә генә жырлый торган. Актаныш кызы репертуарыннан. Әкрен генә сиздермичә, яшьлек гомерем үтә, күңелем бердә картаймый, һамандыр нидер көтә. Әйтеп бирдем инде. Картая менә син йөрәк. Хайдәле, Габдулла уен коралы белән белдерегез инде. Гөлфия ба төртүк күрсәткәч кенә аңлады. Шулай инде Төгәл җавап. Картая менә син йөрәк. Афәрин җәмәгать, афәрин. Габдулла табига алкышларны җиткерергә. Ул бүген теге уйнарга җиңергә түгел, рәхәтләнеп җырларга дип килгән аның төп максаты. Шушы өчен генә булса да аңа 30 балл бирергә була, ләкин уен тәртибе буенча 10 гына балл, нәтиҗәдә 30 балл. Хатлыйбыз сезне. Шушы урында, мөхтәрәм дуслар,
Рәхмәт алкышларын тапшыруыбызның баш мөхәррире Нәҗип Бәдретдиновка да җиткерик әле. Шушындый җырлар булганда, әлбәттә, бу ветераннар өчен, барлык татар милләте өчен шын бәйрәм. Килешәсезме? Рәхмәт Нәҗип сезгә. Күрәсезме, алкышлар тынмый. Нәҗип абыйны ничек кадерлиләр? Рәхмәт үзенә. Исән сау булсын. Parlak mizgil. Parlak mizgil вакыты икенче уенчыбызга искиткеч матур ханым Гөлфия Хайретдиновага килеп җитте. Янәдән сүзне Фәрит әфәндегә бирәбез. Сезне сагынып өлгердек. Бу алкышлар сезгә. Фәрит абый рәхәтләнеп җырлап утыра ул. Зөлфия ханым Тәтеш районының Улы Тархан авылында туган. Орик синтез заводында эшләп, пенсияга чыккан, хәзер әлбәттә лаеклы ялда. Ул ялда булса да бик тырыш хатын, уңган хатын. Ул сарымсаклар үстереп, Украинада сугышучы татар хәрбиләренә сарымсаклар җибәрә. Аларның тешләрен, гомерләрен озынайта. Яхшы гамәл кыла, яхшы эш кыла. Рәхмәт аңа өчен. Бик зур рәхмәт Гөлфия ханым. Үземнән чыгып кына бер-ике сүз әйтим әле. Фәни Шәрулин дигән шагыйрь Әлмәннәр карка нигезләнебрәк бер шигырь язган. Исемен дә Бабай һәм үлем дип куйган. Сезгә шуны тәкъдим итәм. Тау башында таш кыя бар, таш кыяда таш сарай. Шул сарайда гомер итә 300 яшьлек бер бабай. Юк сарайның тәрәзәсе, ишеге биклекентен, ни кадәрле тырышса да керә алмаянда беркем. Бабай шунда гомер итә, явыз үлемнән качып, үлем керә алмый икән сарай ишеген ачып. Ә бер көнне үлем килгән кыз сүрәтенә кереп, бабайның күңеле кузгалган бу шибәр кызны күреп. Кыз килгәндә яңгыратып, аннан әйткән бабайга, куеныңда җылыт мине, кертче егет сарайга. Шибәр кызның сүзләреннән бабайның күңеле эргән, кызны алган кочагына һәм шунда ук җан биргән. Оho! Менә сиңамы? Фәрит абый да дәрт тә, дәрмән дә җитәрлек әле дип карап торам Аллага. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Ой, Фәрит абый. Игътибарыгызны экранга юнәлтеп, күңелегезгә хуш булган уен коралын сайлап яңгыратуыгызны сорыйбыз. Безнең балалар алмашынып тора. Миңа кыз әйтте әле, ни ди, саксофонны ди ачты. Мен аның әйтә дә белмим әле ул саксофонны. Син башка төрле әйтмәдең дип миңа кыз әйтте. Әйттегез бит, бер дигән әйттегез, Ашик Ализин харышын. Бал, нәтиҗәдә 40 бал. Әйбәт. Сез әлегә бүгенге тапшыруның җиңүчесе, шуңа күрә шушы шат күңел белән җырлыйк әле сәхнәсенә рәхим итегез.
Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлфия ханым. Мулла Нур абыга зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Шушындый искиткеч кичке утлар хоры булдырганы өчен. Андагы җырчылар, мин сиңа әйтим, менә берсен алып, берсен куя торган түгел. Искиткеч, һәр берсе аерым бер шәхес, чыннан да аерым бер шәхес. Студиябызның моңлы сандугачы Гөлфия Хәйретдинова. Бу алкышлар сезгә. Җырлап чыкканнан соң да 2-3 минут алкышлар тынмады. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә чакырганга. Гел шулай сайрап торырга насыйп булсын үзегезгә. Җырлыйк әле. Biz indi 3-нче өлешкә күчәбез, хөрмәтле уенчыларыбыз. Бу өлешне без арабыздан киткән җырчылар истәлегенә багышлыйбыз. Һәр уенчыга бер сорау бирелә. Дөрес җавап биргән кеше әлбәттә инде 10 балл алачак. Беренче сорау Абдуллахат әфәндегә. Җырны кем башкара? Игътибар белән тыңлыйбыз. Татарстанның атказанган артисты Таһир Якупов. Бик дөрес, рәхмәт. Афәрин, уйлану, халык җырын башкарды. Көчле алкышлар белән 10 балл истибезме, Нәҗип абый? 10 балл. Әлбәттә 10 балл. Нәтиҗәдә 40 балл. Лаеклы 10 балл. Икенче сорауыбызны Гөлфия ханыма яңгыратабыз. Кем тавышы яңгырый? Җырлагыз гармуннар, кошларның җырларын, сандугач җырларын, карлыгач җырларын, ишетсен кешеләр, дөньяда ни кадәр. Бу җырчыны бер кеше белән дә бу тапылмый. Безнең бик яраткан артистка Флёра Сулейманова, Татарстанның халык җырчысы. Флёра Сулейманова, әлбәттә, легендар Флёра Сулейманованың «Уйнагыз гармуннар» җырын тыңлап үттек, мөхтәрәм җәмәгать. 10 балл сезнеке. Рухы шат булсын, урыннары җмакта булсын. 3-нче уенчыбызга күчәбез. Әлеге җырны кем башкара икән, Мәннән абый?
Bu Россияның Татарстанның халық артисті Фахри Назетдинов. Дұрыс. Фахри Насырдинов, хамин әлбәттә татар халық жыры. Райхан. Ескерткіш. Бүтін ойыншымызда түгел жауап берді. Мәннен абыға 10 балл, һәм нәтижеде 30. Нәтижеде 30 балл. Алқышлар, тәбрикләүләр сезгә. Parlak mizgil. Фәрит абый, инде парлак мезгіл вакыты килеп җитте, янәдән сезне көтәбез. Мәннен абый турында сөйләп килегез әле. Мәннән бу әлбәттә ахат шикелле биек түгел, кыскарак. Ләкин безнең татар мәкале бар. Алтын зур булмый диләр. Ул дөрестән дә мин әйтерим алтын куллы егет. Аның белмәгән эше юк тормышта. Нәрсәне генә эшләсә дә, нәрсәгә алынса да, ул аны җиренә җиткереп әйбәтләп эшләп бетерә. Ул 22 ел Якутиядә эшләгән вакытында да анда татар ансамбленә йөреп, башлап җырлаучы булып йөргән. Әле күптән түгел генә безнең меннән достыбыз Хаҗида да булып кайтты. Ул хәзер гади меннән генә түгел, меннән Хаҗи. Ул шабы. Үземнән истәп тагын 2 генә сүз әйтим әле. Кайчандыр безнең бик әйбәт Барый Рәхмәт дигән шагыйребез бар иде. Ул балаларга да шигырьләр яза, олыларга да яза иде. Шуның бер шигырен тыңлап үтәрсез. Ул "Валлахи дим, чынлап үтмәдем" дип атала. Бер карт язучының карчыгы кыек эшен сизгән картының яшь кенә бер кызны кочаклап утырган чакта аулакта килде чыкты кинәт карчыгы, кулга тоткан үткен тал чыбык. Йөзен кара, җир бит, бәдбәхет дип тамызды берне шартлатып. Карты аңар чүчү, сабыр ди, мин бит хайван түгел, шагыйрь ди. Яхшы ният белән йөрим мин. Редакциядәге абзыйлар син тормыштан алып яз диләр. Мин тик шул бурычны үтәдем. Валлахи дим, чынлап үтмәдем дип әйткән шагыйрь. Ай-ай. Шаккаттырабыз Фәрит абый. Искиткеч. Шундай матур итеп, итәгатьле. Искиткеч башка сүз. Артист бер сүз белән. Шул сәнгать кешесе Фәрит абый, рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Шундай матур мизгелдә идегез әле бәхетегезне дә сынай инде. Игътибарыгызны икрамга юнәлтегез. Безнең баллар алмашынып тора. Гармон булсын әле. Гармон, гармон. Ашык әле гармонны. Uşaq bulsa bulsun, garmon bulsun dedi hem neticede 40 bal. 2 irat tigizleşti de beytesi kiler. Şuna göre de güzel kışla okuşlar. Tebrikliyiz hem menden abini kuş teneşi bilen parlak mizgil jırlık ali sahnesine çakırabız. Rahim ederiz. Olma birli, olma şeşe gittirli. Başqalarga küldə salmim seni görgəndən birlə. Xalma ağaçları, hey sayri sanduq ağaçları. Sayri sağındıra başladı. Sayri sağındıra başladı. Olma bittul dügerek. Şu dügerek işlerinde yaşlı dostları bir gələm. Xalma ağaçları, sayri sanduq ağaçları. Sayri sarındıra başladı. Olma ağaçdın almaların, albığını yaşamıylar. Yaratmağaç başlamıylar, başlağaç taşlamıylar. Xalma ağaçları, sayri sanduq ağaçları. Sayri sağındıra başladı. Sayri sağındıra başladı. Bağlamışken benim sigene kilerim. Birge bulgan vakitlarını sağınıp silerim. Xalma ağaçları, sayri sanduq ağaçları.
Sayri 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 sarındıra başladı. Sayri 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 sağındıra başladı. Halma ağaçları, sayri sandık ağaçları. Sayri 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 sağındıra başladı. Rahmet menden abi. Nerse aytasın kilemine siz kişiye boyun aşıldı matur etip yılmayıp durdunuz. Rahatlanıp jırladınız. Mine bu yılmayığınız bir kayşanda yüzünüzden gitmesin idi. Gel jırlap yaşarga nasip olsun idi özünüzge. Şın yoqtu tatar yüzü deb aytireyim sizning yuzga qarag'ash. Menen abi, rahmat sizga bizga kelganingiz uchun. Şın ko'ngildan tabriklaymiz, rahmat. Topshiruvimizga tip natijalar yasarga da vaqt kelib jetgandir. Abdulahot efendi, menden abining jamoat 40 bal bolqishlar alarga. Haminde şulay aytib topshiruvimizning tip jingishisi Gulfiya Xayriddinova. Alın 50 bal. Tatar jırın yuqarı zavq bilan boshqarib milliy minglaribizga muhabbat tarbiyalagan uchun degan istalikli diplom bilan bo'laklana jingishimiz. Tatlıyız çok ko'ngildan. Bugun hech cheksiz hammagizda jingishi. Ne uchun deganda partayamiz deyib bukinmagiz. Qortliq har kimga da lakmi. Qortliq bilan Tangrim siraklarini bari saylab qina bo'laklaydi. Shunga ko'ra muhtaram jamoat. Siz bugungi kunda bek baxtli kishilar. Bayram bilan. Bayramlar bilan ulkanlar. Şulaytib muhtaram tomoshachilar, bugungi bayram topshiruvi tamomlar vaqtda kelib jetdi. Bugungi chiqarishimizni biz ulkanlarga ehtirom yuzidan hazırladik. İcad Türkümüz isminden bizalarning hammasine de esenlik, sağlık tilaymiz. Alga tabada shunday matur kishilarga uchrashtirib tursin o'zingizni. Sizga hurmatli tomoshachilar, o'zingizning Ijod Türkümü. Shaxsan biz Alina Ozod Karimovlar ismidan salomatlik, ko'p baxtlar tilaymiz o'zingizga. Rahmat bo'lganingiz uchun. Esenliğin bu hurmatli şadlıklı kişilerine hammamizni de jiyib uchrashtirib tursin dedi. Sağ